Қазан қайнай тапшыруының вируслы тапшыруын башлайбыз. 26 шығарылышы. Әпші. 26-шы шығарылышы. Біз әні бүгін үйде яздырабыз, чөнки бүтін шаралар да қазір онлайнға, интернетқа көшә, кішілерге үйде отырға керек. Ширләмәсінер үшін, шир таралмасын үшін. Кіші аңламас, Тәбрис үйінде түгілі өзілдерінде. Бәк кіші сұрай неге рәдif қашары Тәбрисің үйінде отыра екен. Әйе. Мен отырам, рәдиф ери. Шуңа күрә менә 1 метрда дистанция тот, рәдиф. Һәм беренче яңалык шуның белән бәйле, безнең соңгы 5 тапшыру шул бер хәбәрдән башлана. Кичә генә шундый обзор ясап алдык, шулай бит Facebook'та. Менә кеше өйдә утыра икән, аңа нинди мәдәни һәм белем алу продуктлары бар. Менә өйдә файдалы итеп уздырыр өчен. Татарстанда татарлар өчен менә нинди файдалы ресурслар бар. Барлап карадык һәм безнең күп кенә театрлар, бүтән театрлар ябылды. Аңламыйча шулай бит. Һәм мәсәлән, Мәскәүдәге театрлар алар бик тиз үзенең шундый онлайн ниндидер проектларын башлап җибәрделәр. Монда башлап җибәрделәр түгел, сөйткәндә дә күренә, бу театрлар күптән нәрсәдер аның белән шөгыльләнгәннәр, тикшереп йөргәннәр, һәм буларның өчен теге, авыр эш булмаган инде. Чөнки без аңлыйбыз, онлайн спектакльне күрсәтү, сиңа теге Facebook'та гына трансляция ясап түгел инде, сөйткәндә. Анда җиһазлар кирәк, акча да кирәк. Шуңа күрә мәсәлән Камал театры инде без күрәбез, алар күптән мәсәлән Татар информ белән эшли башлаганнар, даими һәм туры трансляция ясаганнар иде бу сезонда. Башта син Татар информда аша карый алган инде теге төрле кичәләр, спектакль. Алар эшли башладылар, Чаллыда эшли башладылар. Шул спектакльне син Чаллыда утырасың кинотеатрда һәм карыйсың мәсәлән спектакльне онлайн или запись онлайн. Димәк хәзер аңламыйча алар менә апрель башында уйлар хәзерге вакытта ничектер сетергән 5 апрельдән башлап. Шул кызыгы булыр инде сөйткәндә ничек алар кешесез безнең бит театр бик мөһим тамашачыга бәйле бит ничектер энергетик машинасын реакция анда димәк бер кемдә юк. Оператордан ары инде һәм беренче кешедән Рәдиф карале, анда билет сатылачакмы? Моның өчен сатып онлайнга. Театрга тохшаша кирәк. Димәк, ссылка җибәреләме? Монсы бит бу бик мөһим. Чөнки хәзер кешеләр һәм бу мәдәни учреждениелар акчасыз кала. Гомумән хәзер акчасыз кала кем? Менә бөтен иҗади кешеләр алар хәзер кемдә теге айлар кебек яшәргә тиешләр. Мин нәрсә шуларда бер Мәскәү актрисасы хәзер теге служба доставкага эшкә керде дип инде, чөнки бер ай. Аларның балайда хезмәт хакы юк диярлегендә. Алар бит иҗат итәләр, дигәнчә төр. Я служу театру, хезмәт итәләр. Монда димәк бөтенләй акча юк, чөнки ул синең показларга бәйле. Миңа кайбер театрлар хәзер репетициялар уздыралар инде. Бер-берсенә якынга килмичә, убышмыйча, анда кочаклашмыйча гына шулай. Кайберләр менә ничектер, җаен табалар инде. Икенче әйберләр концерт уздыручылар, музыкантлар аларда хәзерге вакытта менә бер нәрсә турлары чөнки һәм турларга чыкмыйлар һәр Әнвәр кем Дениз Бәдретдин мәсәлән уйлаган иде супер татар төркеме алар уйлаган инде шундый бер гастроль ясарга иде Казанында кергән инде Прага тагын нидер шәһәр. Юк, мин теге зур турлары оештыручы Әнвәр Кимов Нургалиевме хәтерләмим инде. Аны әйткән идем, ул бер айга кичектергән, күрдем хәбәрен инде. Бөтен концертлар кичектерелде. Һәм без шайрабыз нигә тәгәр син концертына 50 кеше ким килсә, димәк син концерт килсенчә теге зур ихтияҗга ятырган артист. Так что достар sizga кирәк булса, алар барыбер риск бит инде чыкмаслар инде кичкенә аудитория булса. Һәм менә хәзер мәсәлән бүгенге көнне 20 мартта мәсәлән Bandcamp исемле проект шундый зурара без күмән бөтен музыкантларында бөтен җырларын чыгаралар. Алар шундый акция игълан иткәннәр иде мәсәлән бүген бөтен теге акча сезгә турыдан туры килә. Процентсыз. Bandcamp ул музыкантлар үзләренең музыкасын куя. Безнең кебек мәсәлән ул музыка тыңлаучыларга акчага сата шулай бит. Мәсәлән анда 20 цент түлисен бер трекны тыңлар үзеңә йөкләр өчен. Хәзер димәк элек музыкантларга шул 20 центның анда 10-сы гына киткән булса, түгел инде бер 70% мәсәлән. 70% киткән булса, хәзер тулысынча бөтен акча музыкантка. Чөнки ягәдә тәмнәсән аларга ярдәм йөзеннән инде. Гомумән хәзер
бик шундай аңлаешлы сәбәп бит әйтә бит, ну бик зур мөмкинлекләр туа хәзерге көндә. Кем хәзер менә теге җылап кына утырмас инде теге самоизоляциядә, яме ничектер моннан файда таба алыр, шул минемчә теге выйдет замки. Кара, менә ике нәтиҗә ясыйсы килде. Беренчесе, безнең барыбер мәдәни учреждениелар әзер булмады бу әйбергә, минемчә. Чөнки Камал театрында башта әйтте, юк, безнең шулай ук дәвам итәчәк, без анда салфетка бирәбез, фәлән бирәбез, ләкин 3 көннән соң распоряжение чыкты, бөтенесе ябылды. Һәм ни гаҗәп, музейларда, ниләрдә мин карадым, жүнләп ниндидер онлайн яисә белем алу ниндидер проектлары юк икән, аз икән. Ну, күрсәтәйин нинди. Димәк, безнең учреждениелар алар онлайн эшләргә әле күнекмәгән. Менә Камал театры буенча әле Илшаттан сораштырырбыз, шулай бит монда кертербез аның аудиосын. Сорарбыз, алар чөнки соңгы арада YouTube'ка шундай юнәлгәннәр иде. Ләкин ничектер менә бу процесслар аны тизләтер. Шулай бит онлайнга күчүне. Бу аларга һичшиксез файдага була, үзебезгә дә файдага. Чөнки без күнектек ничектер офлайн эшләргә. Һәм мәсәлән аңа 100 кеше килсә, 500 кеше килсә, 1000 кеше килсә, без шатланабыз. Мәсәлән аны шул ук Татар-информ онлайн күрсәтә, 200 кеше карый. Любой чараны анда, татар чарасын. Бу нәрсә дигән сүз? Безгә инде күптән онлайнга күчеп, бөтен яртысыннан күбрәк проектларны онлайнга күчергә кирәк иде. Мәсәлән, хәзер бөтен татар киноларын ташырга иде. Мәсәлән, интернетка карагыз, менә ачтык. Архивларны хәзер ачып салсак, ул иң кулай. Дөньяда күп кенә сервислар, шулай бит Courseraдан алып, ул онлайн белем алу ресурсынан алып, күп кенә анда кино, сериаллар күрсәтүче сервислар хәзер 2 атнага, 1 айга, 1 сумга анда доступ бирелә. Һәм шулай итеп, бу бит әле кара, бу маркетинг чарасы яхшы. Син менә 2 атнага 1 сумга дип аласың, кармакка эләгәсең. Бу аңлашыла, ләкин фишкасын сәхәт әйтә. Хәзер менә онлайн подписка саны артты, ләкин рекламасы бирүче кеше бит хәзер акчаны югалта әлегә фирмалар, төрле фирмалар. Димәк, хәзер ничек кип чыгар икән әле ул? Чөнки алашалар теге мәсәлән, ну башка теге сервислар инде има алар кайдан башка реклама алып алалар бәлки. Ну, шулай ук ничектер кертеп интеграция ясап. Интеграция бәлки үзгәрер. Ну, харабыз, акшн гомән, ну, ничә сумга әзер булыр ул. Утырга идә һәм карарга. Ну, карар. Әле әмнә булган әлбәттәләр, ачык университетлар, әйбәт булыр иде. Менә алар шул маркетингны, шушы шир белән бәйле маркетингны уланып гыйлемнәр, мәсәлән, мин гыйлемдә генә күрдем. Алар фәнни мәкаләләр яза һәм шушы ширгә бәйле фәнни мәкаләләрне татарчага бик тиз тәрҗемә итеп куйдылар. Һәм минемчә бу, ну, бик яхшы эшли. Әлбәттәләр ниләр һәм ачык университетларда менә шушы. Минемчә менә без ачык университет белән сөйләштек, ну без Рахман белән хәзер уйлыбыз, чөнки кешендә җый булмый бит инде, дөресенткәндә, әмма белемгә тарту ничектер кала. Нигә хәзергә мөхтәмәл шунлап онлайн университетның өлешен үстермәскә име? Яздырырга, ничектер менә. Бу һичшиксез беренче башка. Карабыз, минемчә менә бу айлар әле ничектер менә бу файдасы булыр аны. Исәнмесез, кадерле милләттәшләр, безнең яраткан тамашачыларыбыз. Әлбәттә, бөтен ил, бөтен җир шары карантинда булганда, безне дәген читләп узмады бу карантин. Шулай ук без дәген әлеге вакытта театрыбыз карантинда. Тамаша залына без тамашачыларны кабул итә алмыйбыз. Әмма дә ләкин бу ниндидер киләчәккә омтылышлар, киләчәккә буласы планнарны ашыру булыр дип уйлыйм. Һәм без инде күптән эшлибез тамашачы белән, без элемтәдә интернеттан даган 2018 елдан бирле без юбилей кичәләрен, кайбер спектакльләрне инде интернеттан туры эфирдан күрсәттек. Шулай ук без бу эшне дәвам итәргә уйлыйбыз һәм бу эш бу очракта кешеләр өйдә утырганда аларның вакытларын дөрес үткәрүләрен өчен, дөрес үткәрсеннәре өчен без интернет трансляция башларга уйладык. Кичә генә безнең 7 спектакль архивтан чыкты YouTube каналга, Камал театрының. Аннан инде киләчәктә без тагындаган ул спектакльләрне
тарихта булган спектакльләрне тагын да яңартып, тагын өстәп торырбыз. Инде 8 апрельдән без Алла бирса дип әйтәсе килә, туры эфирга чыгарбыз дип уйлыйм. Чөнки безнең театрның андый мөмкинчелекләре бар. Безнең белән булыгыз, карап торыгыз. Сау сәламәт булыгыз. Хәзер бит хәтта намазлар да онлайн уздырыла. Син җибәргән хәбәр Хельсинкида Рамил хәзрәт Биләев үзенә куйган. Андагы татарлар онлайн намаз уздыралар. Бүген менә карабыз, сорарбыз. YouTube'ка кер. Сорарбыз кешедән, ничек узды ул, ничек һәм рәсми хатırlaды. Мәскәүдә чыгардылар менә шундай бер, менә без үткәнбез намаз җомга намазларын, иманда иқамат белән намаз укып барышса, кеше 20 мәчеткә димәйт. Анда кеше яза башлады. Ничек инде йөрмәскә, мине Алла саклый. Мин намаз укыгач, мин бер һиччистә, менә бер вирус тими. Анда менә Facebook'та кеше утыра. Хәтта каргый башлый. Мин утырамын да укыйм, мин ышана алмыйм, бу нинди вообще хас. Каян табасың син анда әйберләргә? Каяк нинди кешеләрсең. Анда ничек инде менә әгәр дә Аллаһ Тәгалә безне яратмаса иде, ничек мин бит мөселман кешесе. Менә Малайзиядә ничек торалды сезнең шул. Кеше мәчеткә керде дә, бергә утырдылар да булды. Шул теге Көнбатыш Кореяда, Көньяк Кореяда, яме. Шулай кайда ширкәүгә киделәр инде 1000 ярым кеше бергә Ширләп чыктылар. Утылар да инде шулай тиз карала алды синекендә. Ну, әлбәттә. Монда килешенчә менә ислам дөньясы күрсәтә ала. Без әлбәттә иншанабыз, анабыз, ләкин без шундый ук теге бер ук дөньяда яшибез. Минемчә монда теге фотография Мәккәне хаксетергә, Мәккә хәзер буш. Анда беркем дә алжырмый теге йөргә һәм Ансын күрдем, менә теге җомга намазлары буенча теге ниләрне күрмәдем. Шундый киресенчә минемчә мөфтиятләр, менә мин Татарстанныкы турында әйтә алам. Ике телдә нәрсә эшләргә була, дуга кылу белән бергә кул юулар, фәләннәр, бөтенесенә менә шундый. Ничек сәлам бирергә, алар бөтенесе дә язылган. Минемчә бик яхшы сработались. Мәхәлләбез тарафыннан да безгә туры килде яңа карарлар буларга. Иң беренчегә мәчетләребезне туры килде гыйбадәт өчен ябарга. Димәк, Хельсинки һәм Ярминка мәчетебездә намаз укучылар юк, мәчетләребез ябык. Мәчетләр ябылган вакытта безнең инде гыйбадәтләребез тукталу дигән сүз түгел. Димәк, без сезнең белән намазларыбызны, гыйбадәтләребезне үзебезнең өйләребездә дәвам итәбез. Намазларыбызны укыйбыз, тәһарәтләребезне алабыз. Бер генә сораубыз туа, җомга намазы белән ничегрәк? Без җомга намазын үти алмасак, безгә нәрсә эшләргә? Әлбәттә, беренче карар һәм беренче тәүсия ул без җомга намазын укый алмасак мәчетебездә, үзебезнең өйләребездә өйлә намазын укысак, ул җитә. Димәк, һәр көндәлек шикелле өйлә намазын укыйбыз һәм ул җитәчәк. Ләкин икенче дә мөмкинлек бар. Ул мөмкинлек озак түгел генә безгә хәбәр ителде. Димәк, бүгенге көндәге технологияны кулланып, намазларны интернет аша да укытып була. Мондый чыганаклы вакытларыбызда. Димәк, ул нормалча без мәчеткә килер идек, ләкин без әле мәчеткә килә алмыйбыз. Шуңа күрә мондый вакытта инде интернет аша да укый алабыз. Ул практикада ничегрәк булачак? Иртәгә, җомга көнендә без беренче мәртәбә аны тырышып карыйбыз. Сезнең белән бергәлектә әлбәттә Facebook аша 2 каналда, бер канал димәк ул безнең ябык төркемебез Фин татар төркемендә булачак. Икенчесе минем шәхси аккаунтым аша ул эфир булачак. 12 сәгать 40 минутта җомга намазын бергәлектә башларбыз. Әйткәнемчә, бу безнең тарихыбызда һәм тәҗрибәбездә беренче мәртәбә мондый намаз уку. Бәлки техникадан хаталарыбыз да булырга мөмкин. Аның өчен инде сездән алдан ук гафу үтенәбез. Ләкин бергәлектә кич тырышып карыйк, бәлки уңыр. Чөнки бу бит әле вакытлы гына чара. Иншалла бу авыр көннәр узып киткәч, без сезнең белән инде нормаль рәвештә, үзебезнең гадәти рәвешебездә мәчетләребезгә килеп, Аллаһ Тәгаләгә табынырбыз, Аллаһ Тәгаләгә сәҗдәләребезне кылырбыз. Раббыбыз Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә җөмләбезгә саулык, сәламәтлек, безнең күңелләребезгә тынычлык, бигрәк тә тынычсыз көннәребездә Аллаһ Тәгалә һәрберебезгә тынычлык бирсен, иманыбызны арттырсын һәм
бу көннәребезне татулыкта һәм дуслыкта үткәрергә насыйп вә мияссар әйләсен. Аллаһ Тәгалә җөмләбезгә насыйп итсен. Әйдә күчәбез. Икенче хәбәр, өченче була инде бу. Дом татарской кулинарии ябылган икән. Икенче тапкыр ябылды ул. Әйе, мин аптырыйм, бу хәбәр булган иде бит инде. Әйе. Бу теге Филипп Киркоров команда Алла Пугачевның соңгы туры кебек. Татар спектакль ябыла да ябыла. Әйе. Нәрсә сиңа Ну хара, безнең бар мәсәлән, аптыратамы Иске Дар бистәсендәге анда ресторанный комплекс ничек ул эшли, кеше йөри янага, яме, ну. туган авылымга да Туган йөриләр? авылым йөри. Ә менә син шәһәр уртасында, Бауман урамында тора ресторан, аның тарихы бар, без әйтәбез, менә бу китапны Юнусов белән бәйле. һәм ничек инде син менә мондай берне эшләтә алмадың? Ә менә аңламыйча да кеше ул ябылды һәм әле алар да бурычлы кешеләргә хезмәт хакы түләнмәгән. Анда эшләп шу. Әйе. Юнусов түгел, Әхмәтҗан. Әхмәтҗан. Юнус Әхмәтҗан. Әхмәтҗан. Вот шуны шакаттыра инде кайвакта кеше мондый ну теге белмим бу идеядан да акча эшләй алмый инде. Вот шакаттыра инде бой. Ну, ресторанный бизнес ул бик авыр бизнес һәм мин ни өчен анда кермим, минем туйым анда булган иде. Булса да, шулай да күбрәк алар шундый банкетный урын кебек позиционируется. Аңлыйсың, анда кереп, ниндидер ләззәт табып, ниндидер атмосферага кереп чуму, анда әйбер анда юк, ул китте. Татар бистәсендә, татар бистәсе, татар ашы, анда атмосферасы бөтенесе яхшы киләнгән ул яктан. Ул ачык шундый, менә фотосына да карыйм, хәтта теге баскычларын ниләре ничектер шундый. Пафос инде. Бу ниндидер нулевой елларның форматы шулай бит ресторанның. Ну, мен киреп кухейдем, анда тәкә кызык ул, ну типа анда бәйләре дә зур, кешеләр Ләкин мин моны өстәп әйтер идем, Бауманда һичшиксез туристлар күп йөри торган урынга татар ние кирәк. Аларны тагын кысып чыгара хәзер түбәтәйләр. Алар инде Бауманда, Кремль урамында, әкият анда татарча язылган фәлән, анда татар ашлары шулай уклар бирәләр. Безнең тышкы хәбәрчебез сыйлан итә. Һәм Дом татарской кулинарийга уңышлар телибез, форматын үзгәртеп, чәй йорты бит ябылмый бер тапкырда. Бер дә кеше беткәне юк анда. Әйе. Каршыда. Кутышкышанда теге. Минемчә берәсен ничек Алар ахыр заманга кадәр кыга карыганда бәясенә мен ушында керәм. Әйе. Шулай ничек? Анда онар. Ярый. Акбарс арена, ул элеккеге Казан арена, горнолыжный трасса, димәк, тау-шуу трассасы төзиләр. Шуны хәбәр иткәннәр, Радиф, син чаңгыда шуырга яратасыңмы? Нигә бу хәбәр сине кызыксындырды? Просто Акбарс арена белән беренди футбол белән бәйләнешле дигәнлыклар мен күп ишеткән юк идем. Ну, мин бераз аңламыйм бу әйберне. Дискәндә анда кайчан соңгы тапкыр футбол матчы узган иде. Мин менә барган идем. Нәрсә эшләргә белмиләр, шулай бит. Башта әйткәннәре беләсеңме тагын нәрсә? Яхт-клуб. Яхт-клуб. Хәтерисезме син аны? Яхта яхт-клуб төзибез инде. Ну шул кадәр идеялар бар инде. Ну, Радик Минахметовка бәлки Фарин шундый нәрсә генә эшләр инде, креативный шундый янда берничә проект инде эшли торган, без белә торган Kids Space-лар анда, фитнес-клублар һәм фәлән. Но бәлки Мәсәлән, син расан нәрсә Акбарс арена рейсы Казан аренасы әйтә, ну әлбәттә ул ифтар урыны, белмим анда су йөзет, ну су чемпионатлар ачылышлары булалар. Ләкин футбол дигән әйбер сәер, икенче караштан якында гына бар Татнефть арена, яме, анда кеше тула. Егер анда без беләбез, анда хоккей уза, һәм шул вакыттан ну концертлар да бар, белмим, нәрсәдән тора, нәрсә аермасы, бәлки ул ерактарактыр. Ләкин бәлки бездә безнең футбол, безнең теге спорт уены түгелдер, белмим, бу аңлашсыз, яме. Юк, стадион зур. Әйе. Һәм аны тутыру авыр, һәм аны тутыру гына түгел, аны содержать итү, димәк, тәэмин итү. Әйе, тәэмин итүдә күп акча таләп итә. Беләсеңме диде, менә безнең бар татар театры, опера, балеты, ул гел тулы. Нигә? Чөнки аны бер генә матч, бер генә спектакль айына, аннары алар кайдан Голландиягә китәләр дә, анда бәлки безнең футболистлар шулай гастрольгә йөрергә, аннары кире кайтырга бер тапкыр. Ну, бәлки. Безнең соңгы хәбәр шулай ук коронавирус белән бәйле. Әйе, таш вирус белән. Безнең бит суверенный интернет булырга тиеш иде.
Иншалла. Чебурнет дип атыйлар иде аны, Әйе. Россиядә, димәк, әгәр дә бөтен дөньяда интернет бетсә, безнең имештер үзебезнең Үзебезнең интернет интернет калачак һәм Татарстан. аны тест ясарга тиешләр иде. Татарстанда. Татарстанда име? Әйе. Идел буендамы? Ну, Татарстан керейді. Чөнки моңарчы Себердә, каядыр Дальний Востокларда эшләп караганнар иде. Һәм анда теге берникадәр вакыт бөтенләй интернет беткән иде, име шулай бит. Һәм шушы вирус белән бәйле бу тест Кичектерелді. кичектерелде. Бар, әкәтсі бәхетле Яхшы як, оңай яклар. шатлыклы хәбәрләр. Ну, мен сәп кызыксындыра, ну, тек хәзер бездә Фейсбукта утырабыз, инде нигәдер шиктә үзеңә әйтәсең дә юк укыма дигән һәр, чөнки ипохондрия башлана, син һәр сәгать син температураны эзли башлыйсың, менә что-то мин йөткердем дәсә булды. Рәдиф утырмасаң, сиңа WhatsApp-ка киләчәк. Ну, в общем, килә бөтен җирдә вот шул дөресен Аннан качып Аннан саклап булмый ничек кулны юып та теләсәң. Һәм миңа күбрәк кызыксындыра, мәсәлән, ничек бу бер тәэсир итер дөньяга, һәм бер теоризатор түгел, инде сөйткәндә, ну, нинди файда монда, һәм менә күрәм, сөйткәндә менә шундый зур державалар өчен инде бу берничектер файдалы, чөнки алар менә бу глобализация дөньясын җимерә башладылар бер яктан, чөнки кеше, ну, бер-берсенә ышанмый, ничектер шикләшәләр. Самолетлар, очышлар шикләнә. Карагыз кино, өйрәнегез, ну, то есть не то, что оралыгыз берләшегез, менә мен шаккатырды бераз, кеше әйтә бит инде, stay home, be safe, мен әйтәм, кисенчә, мине бу бер, ну, теге шатландыр, мен нәрсә кызыксындыра, хәзер бар mesela Англиядамы, башка илләрдә ике берсен алар иртә белән кибетләрне ачалар, өлкән кешеләр өчен генә, 8-дән 9-га кадәр менә өлкән кеше килә, беркемгә дә тимичә, сакланып килә, ала үзе бер китә. Икенче бер хәзер бөтен өйләреннән дә электрлар типа if you need help, сиңа ярдәм кирәк булса, friendly call, димәсендәге shopping фәлән дигәнне, әйтегез, безгә булышырбыз. Мәсәлән, минем өйдә бар 3-нче катта яши Дания апа. Дания апа нәрсә ул служба доставки икәнен белми, һәм нәрсәнең белән булыр. Һәм аңа ярдәм кирәк. Ә менә шул stay home бик шәп, ну, тикшә утыра бит инде. Всё мин типа, ну, типа диванный боец, революционер, всё, чыкмыйм. Сериаллар, ашау фәлән дигән. Бездә менә оказывается, безнең Россиядә 43 миллион пенсионер яши. Алар ни эшләргә тиеш? Ана вот алар всё группа. Алар йөри. Алар чыгып йөриләр, кайдан да вообще бәлки башламак. Кара, Рәдиф, димәк, сине нәрсә куркыта? Без өйдә калабыз. Һәм син шундый социалист, име? Левак. Димәк, син незащищенный слои населения, сине алар куркыта, что алар бернинди дә безнең илдә яклау таба алмыйлар бундый кризисный ситуацияларда. Ну, социализм, да, mesela это, ну, Швеция, mesela, вот Швеция нормально гына яши. Күренә куям да, буржуазная США-да, бөтен кеше, бөтен туалет кайгызын сатып алып бетерәме? Утыра куркып, әйме. Дуслар, сәлам, мин 8 мартта киттем Ауропага, булдым Будапештта, аннан соң Парижда, аннан соң Брюссельдә һәм аннан соң Берлинда. Хәлләр Ауропада әйбәт, аны бернинди дә паника юк, кешеләр урамда бар, йөриләр, әзрәк инде, чөнки аларда да ниндидер карантин буенча чаралар бара. Һәм магазинлар, кибетләр тулы, гречка гына юк, чөнки аларда беркайчан да гречка юк. Һәм бөтен кешеләр йөри, хәлләр әйбәт. Паника юк, шундый истерия да юк. Мин кайттым, үзем карантинга, самоизоляциягә кирип утырдым инде, чөнки мин ответственный кеше. Һәм менә утырам, үзем шылтыраттым бөтен горячий линияларга, әйттем, кайдан килдем, кайчан килдем, нинди кайда торам. Миңа килде врач, постановление килде, бер тестны да әле алмадылар, әйттеләр, симптомлар булса, шунда гына син шылтыратасың һәм килеп тестны алалар. Хәлем әйбәт, температура юк, сезгә сәламәтлек, тазалык телим. Бер-ике уңай әйберсен әйтәсем килгән иде. Экологлар кемнәр менә күзәтеп бара, алар күрә Кытай өстендә булган ниндидер анда выброслар, алар бермә-бер артты, һава бик каты чистарды Кытай өстендә. Һәм теге начар ягы, димәк, син интернетта утырасың, өйдә каласың, сине шулай сортируют име, бу вакытта син шуны эшлисең, урамда хәзер митинглар, пикетлар уздырырга ярамый, аннан кала теге концертлардан кала. Димәк, дәүләт
бөтенесен шундый контрольга ала һәм моны вирус таралуы белән аклый. Һәм бездә бит гадәттә ничек була? Теге әлбәттә алар бәлки халык турында да уйлыйлардыр. Ләкин бит әле безнекеләр теге арттырып җибәреп анда, әйдәгез әле өстәвенә моны запретим анда. Һәм үзләрен дә бик онытмыйлар инде. Мондый моментны кулланып калалар. Ну, типа, ну, это был менде, яким бик уңайлы моментта, менә бу бер килеп килде, теге нефтяной кризис, акча бәясе төшә, конституция үзгәрә, анда президент ничә 16 елга обнуляется инде. Нулләшә. Сен карадыңмы, кайсы это теге башка, ну, дәүләтләрдә монда бер булган. Буркина Фасо кебек, ну, представляешь, без Буркина Фасо белән бер дәрәҗәдә хәзер. Һәм мен әйтәм, бик теге кешене без сакланабыз, әйдәгез, мен бөтен бер Рәдиф, мин әле генә син кайсы милләтне кимсеттем, мин аңламадым. Бөтен милләтләрне. Кара, юк, анда бер нәрсә мен куркыта ул яктан, ягъни безнең бит күп нинди пандемия, ну, эпидемиялар бар, нигә менә бөтен эпидемиялар шул кадәр игътибар бирмәскә алайса? Алар нәрсә белән ким алар дисәң кенә. Мин алыйм бусы югышынрак, ул теге Монсыннан дәва юк. Дәва әле юк, әйме картларны күзәтергә. Белмисен, тиз тарала. Ләкин без нигә шул кадәр вичка бирмибез пропаганда, Тиктор менә беркем дә әйтми. Әйтми инде, ничек әйтмәс? Ну, булай инде, типа, булай гына, типа. Теслар ясала. Ясагыз, ну, булай бар инде, безнең бар инде. Ну, безгә калгышлы бер түгел, менә без бөтен әйберләр, как будто Ну, ВИЧ йөткергәннән бирелми, аңлыйсыңмы син? Ну, орви бирелә, 2 кеше белән, 89 яшендә. Ну, инде аның хәтле түгел инде, ярый. Ну, аңлашылды. Гомумән кешеләргә телибез сакланырга. Ярагаймагыз. Мәдәниятка телибез тиз генә бу үзгәрешләргә яраклашырга. Һәм яңа альбомнар чыгарсыннар. Хәзер шушы 2 атнаманда дәвам итәм ул, Ходай кушып, бәлки, ну, озакка сузылмас. Бер ай эчендәме безнең теге милләт яңа шундый онлайн продуктлар һәм балалар белән коронавирус балалары белән. Яңа ялны кушып. Артсын инде, артсын. Вот, шуны белән тәмам. Сау булыгыз.